Бу сүзді мында айтермін деп ойламаған я. Тоқ итеп банканы тартып шығарасың, еріндерің мына шошынды қияфетті рахаттанып жүрүйлөр. Әйе, ол дива, ол бәлки тігі сексуальный бұлырға тиештір инде, сәхнәгә шығып басқаш. Иратны тонуста тұтырға керектір деп ойлаймын инде. Бәсім рәзіл көпмі күнәшіп жүрді. Қой тоғыздан құтымышып тұра, ақша yok бітін тағам беріп жібәреге деп. Барығызға да сәлем, мен Әбри Хабриев, һәм сіз ТНВ каналында Әсин тапшыруының шираттағы шығарылышын қарсыз. Һәм бүгін бізде қонақта менің түркімдәшім, қайшандыр біз аның білән Арша педагогия күллиятында бірге білім алдық, бір түркімдә білім алдық. Рәфина Ғаниуллина. Сәлем, Данияр. Алай деп әйтергә ярайды. Ярый. Сен битене мені башқа исем астында білмейсің. Предикте білем инде, шуңа теге тамашачылар дұрыс аңласыннар иде. Икisi de өзімдікі, шуңа күрә бір шуңа қайсысы да ярайды. Біз сенің білән бетені мені Аршада оқығанда біздің класс жетекшіміз, түркіміміздің жетекшісі Филарет Монирович инде оқу барышында айтқан, Рәфина ол зор артист буласы кеше, зор җырчы буласы кеше. Сине һәр вакыт зур республика күләмендә үткәрелгән бәйгеләргә алып чыгып китәләр, син матур урыннар, беренче урыннар алып кайта идең. Син ул вакытта үзеңнең менә бүгенге көндә 20-25 ел узганнан соң 24 ел дип санаганда бит. Укырга кергән. Шулай уздымны инде. 2000 елда укырга кирдек без. 24 ел узганнан соң татар сәхнәсендә җырлап йөрүче артист буларак күз алдына китәр алайдың ул вакытта. Дөресен әйткәндә, кичкенәдән мин үземнең тормышымны, язмышымны җыр белән бәйләү теләге дә шушы Арча колледжына укырга кертте дә бит инде безне. Пит колледжда музыка факультеты бар икән дип белгәч, ул инде музыка укытучылары әзерли торган факультет. Шулай да без инде бу факультет аша музыкага тагын да якынаячакбыз бит дигән хыял белән шушы Арчага укырга кирдек бит инде. Һәм әйтергә кирәк, Арча педагогия күллиятендә ул заманда белем биргән укытучылар югары квалификацияле укытучылар иде һәм төпле чын мәгънәсендә сыйфатлы белем биргәннәр өчен бүгенге көндә дә мин аларга рәхмәт укыйм. Нәкъ менә алар биргән белем ярдәмендә генә мин Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетының беренче курсында теорияны да укымадым, сольфеджионы да укымадым. Миңа 2 семестрга автомат куйдылар шундук. Шулай. Без сезгә артык белем бирә алмыйбыз диделәр дә укытучылар. Барыгыз, ял итегез дип, шулай беренче курсын шулай укыдык. Менә һәрбер килгән кунакка, һәрбер килгән артистка бирелә бу сорау, син үзеңне яхшы беләсеңме? Беләсеңме ничек? Периодлап, кай вакыт мин үземне шундый яхшы беләм кебек. Аннарысын бераз вакыт үтә дә, кара мин бөтенләй үземне белмим икән дим. Миндә шуның кадәр күп серләр бар икән. Ачылмаган әйберләр. Серләр күп инде, аны бөтен сөйләп тә бетерергә ярамый. Һәм серләрне сөйләргә дә ярамый. Серләрне белә торган бер-ике генә кеше булырга тиеш. Һәм чын мәгънәсендә теге ышанычлы кешеләр. Үзеңне яратмаган вакытларың буламы? Күрә алмаган. Менә мин аны бүген генә уйлап йөрдем. Була инде мин төшенкелеккә дә бирелә торган кеше, бәлки аны тирә-юньдәгеләр бик сизми торгандыр да, име. Ләкин мин шуны уйлап куйдым. Менә без Рәзил белән хәзер бергә яши башлавыбызга 10 ел була, име быел. Һәм мин аның бер генә тапкырда депрессиягә бирелгәнен күргәнем юк. Ул җиңел кеше бит ул Рәзил. Ничек менә шулай? Мин аны уйлап куйдым, күз тимәсен. Менә мин төшенкелеккә бирелә торган кеше. Димәк, мин булдыра алмыйм, минем барып чыкмый дигән фикерләрең, уйларың еш кузгала. Мондаймы? Кузгалып китә. Еш булмаса да була. Ул бигрәк тә менә шул балалар да бит инде безнең әз түгел. Декрет вакытларында, аның белән инде күп хатын-кыз очраша. Очраша бу хисләр белән. Бәлки шуның белән дә бәйледер инде ул. Бәлки ирләр бөтенләй депрессиягә бирелми торган. Юк, килешмим, бар. Бармы диләр? Шуларның берсе синең каршыңда утыра. Шулай депрессиягә бирелгән вакытлар була. Бәлки аны күрсәтмиләрдер бүтәнләр. Ничек чыгасың шушы авыр үзеңне батырган, үзеңне битәрләгән вакытлардан ничек котыласың?
Аның өчен шул тирәнгә кирип китмәскә кирәк инде. Мин әйтмим инде ул ниндидер. Тирәнгә кирип китмәс өчен нәрсә ярдәм итә? Бик караңгы депрессиялар дип әйтмим инде, менә без беренче. Дә язмасын. Әни теге инсульт булган еллар безнең бик авыр булды инде. Менә шундый теге вакыйгалар белән ул күбрәк бәйле. Анарысын минем сеңлекәшләрем белән әзрәк аңлашылмаучанлыклар килеп чыкты. Менә бу периодлар, беләсезме, алар бит эчтән шулкадәр сине какшата. Менә моментында, име? Ләкин аны уздырып җибәрергә кирәк. Иң беренчедән мин инде Рәзилгә рәхмәтле, ул менә мине тартып чыгара ала торган кеше, ул гел теге сөйләшүләр белән нишләп син шундый уйлар уйлыйсың, алай түгел бит инде, булай бит инде дип, ул миңа менә шулай дәлилли, бәлки янымда менә шундый ышанычлы терәк булганга күрәдер дә, һәм бик артыгын хәзер инде яши аңлыйм, артык тирәнтен күбәйбергә, шундый игътибар бирергә кирәк түгел икәнлеген дә. Рәхмәт сиңа, Разил, пофигист булганың өчен дип. Без беренче турны башлап җибәрик әле. Пофигист. Точно. Юк, андый кешеләр кирәк. Андый кешеләр кирәк, нәкъ менә төпкә кирип батмас өчен, бит тирәнгә китмәс өчен, янәшеңдә шундый бер җиңел, хылыклы, теге җиңел акыллы түгел, менә җиңел хылыклы, бөтен сайлап биргәннәр. Булган авырлыкларга адекват карый белә торган кеше кирәк. Сине нәкъ менә шушы авырлыктан котылдыру өчен, арындыру өчен андый кешенең булуы бик зур плюс дисәң дә була. Беренче тур. Син таныдыңмы дип атала. Беренче тур. Син таныдыңмы дип атала. Асылын аңлатам. Без сиңа 4 фотосурәт әзерләдек. Бу фотосурәтләрдә син кем беләндер фотосурәткә төшкәнсең. Татар эстрадасы вәкиле булырга мөмкин, яки сәясәтче, яки язучы, гомумән теләсә кем булырга мөмкин. Ләкин шушы 4 фотосурәт арасында бер шәхеснең дип әйтергә кирәк, бер кешенең йөзе икенче кешенең йөзенә алыштырылган. Photoshop ярдәмендә алыштырылган. Сиңа шушы ялган фотосурәтне танырга кирәк, белергә кирәк. Әйдә, беренче фотосурәткә күз салыйк. Син монда? Бер туган сеңлем Люция белән. Люция белән. Люция хәзер кайларда? Нәрсә белән шөгыльләнә? Люция шулай ук Казанда. Ул да бит инде Арча педагогик колледжын укыды, икене тәмамлады дип әйтә алмыйм, 2 генә курс укыдылар аларында. Һәм инде бүгенге көндә балалар тәрбиячесе булып эшли. Шулай ук шәрп бийләр бий. Мәҗлесләрдә кай вакыт күрергә туры килә. Нәрсәгә тотынса да булдыра торганбыз. Кияүдә? Бик сокланам, уңган тырыш кыз. Балалар үстерә? Юк, әлегә балалары юк. Ләкин балалар белән эшли. Демәк, балаларга мәхәббәте бар. Әлбәттә. Балаларга мәхәббәт булмаган кеше балалар белән эшли алмый. Аларның кай вакыт шундыйлар өчен. Үрсәтмеш бәрә үтерәсе килә башлый. Демәк, син бу фотосурәтне оригинал дип беләсең? Монда 100 бер кемнеке белән дә алыштырылмаган. Юк, Сез аралашып яшисезме? Аралашып яшибез. Көн саен шалтыратышабыз, көн аралаш диярлек күрешәбез. Әйбәт. Туганлык җипләрен саклау өлкәсендә эшне әйбәт алып барасыз. Габделфәт абый Сафин. Монда безнең уртанчы улыбыз Айтуган белән без килгән идек җырларга. Шулай сәхнә артында Габделфәт абый белән фотога төштек. Бу Габделфәт абыйның концерты. Тинчурин театрында. Син бит инде үзеңнең иҗат юлыңны нәкъ менә Габделфәт абыйның тамашаларында, концертларында башлап җибәрдең. Бит бик вокал беләнме, әллә аерым чыгыш ясапмы, ничек, мин төгәл белмим. Без күбрәк дуэтлар белән башлап җибәрдек. Аннарысын инде минем аерым чыгышларымда булдан да. Мин шуңа күрә аның канатасында булганга күрәдер дә бик озак еллар аерылып чыга алмадым менә үзем. Игәләнгәнгә күрәдер инде бәлки, шушы мөхиткә, шушы төркемгә, коллективка. Шулайдыр инде, һаман шулай була кебек, менә хәзер кебек. Менә үзебезнең сольный тамашаларыбызны башлап җибәрергә ниндидер бер ни булды дип әйтимме? Киртә. Чыгып китеп булмый. Анда йөрергә рәхәт, гастрольләрне мин бик сагынам. Син бит әле Габделфәт абыйның клибында, эпизодта төшкәнең бар. Бит һәм ул эпизод бераз гына инде безнең халыкка хас түгел, безнең менталитетка хас түгел, бит. Шәрәрәк дип әйтергә кирәк. Шәрә түгел инде анда, шәрә кебек. Шәрә кебек. Кебек, шундый видео контент ясалган иде. Ул инде әзме күпме ниндидер бер
эстрадада шоу-шоу, сенсация куптары өчен эшләнгәндер дип уйлыйм. Хәзер пиар дип атыйбыз инде без аны. Хәзер инде ул пиар, без аңа хәзер күнектек, ә ул вакытта дөрестән дә, белмим, менә безнең милләткә хас күренешләр түгелдер инде, шуңа күрә аны берничек тә тамашачы кабул итә алмады. Әле син ялгышмасам, бәлки ул күпмедер кумаушалагандыр да. Ялгышмасам, син билгеле бер әңгәмәңдә бүгенге көндә дә шушы гамәлем өчен оялам дип җавап биргәнсең бугай. Хәзерге акылым бар. Мин хәзерге, чөнки ул минем табигый халәтемә туры килми, һәм менә мин бүгенге акылым белән андый сценарийга ризалашмаган булыр идем. Әгәр дә үзеңнең җырыңның клибында шушындый алымны кулланырга тәкъдим итсәләр, бүгенге көндә син нәрсә диярин хәзер? Бүгенге җырында түгел, үзеңнең көндә. Юк, мондый пиар миңа килешми. Миңа ул ябышмый. Шуңа күрә без күбрәк инде Рәзил белән мондый теге пиар, бәлки шуңа күрә бик популяр да түгелдер инде без, әйме? Хәзер бит инде тамашачыны җәлеп итү өчен контентның карауларын арттыру өчен нәкъ менә шундый эчтәлектәге контент кирәк. Нәрсәдер анда күренеп китергә тиеш, я син анда берәр ши ит ашап күрсәтергә тиеш, халык телендә булыр өчен. Әмма дә ләкин без мондый алдымга, белмим, бара алмыйбыз без. Каршы. Хөрмәтем артканнан арта гына барам. Киләчәктә нәрсә дип әйтермен белмим, бүгенге фикерем шушлай. Демәк, бу оригинал. Бу ялган фотосурәт түгел. Ясалган фотосурәт түгел. Юк, бу оригинал, мин аны хәтерләмәйм. Алга таба тәгәрәдек. Әйе. Авылда әбиләр әйтмешли, Иван Гәрәй белән төшкән фотография бу. Монсы да чын. Монсы да чын. Фотошоп түгел. Бу кайда, нинди чарада булган? Монысы Анна Попованың иҗат кичәсендә, шундый бик матур концерт булган ул. Һәм менә без анда шакырулы артистлар буларак бик зур концерт булды, күп артистлар катнашында. Яхшы. Элвин Грей белән мөнәсәбәтләр ничек? Аралашасызмы? Юк, дөресен әйтәм, аралашганыбыз юк. Былай очрады да, шимәле фотография. Былай теге бер-беребезне беләбез, әйе. Монда инде фотога төштек. Кемнәр белән аралашасың эстрадада? Эстрадада без аралашабыз Исур һәм Гөлназ Шәрипҗановлар белән. Инде бик күп еллар. Анарысының Алмаз Мирзаянов. Зөлфирәне әйтә алмыйм, чөнки алар бит әле соңрак кына өйләнештеләр бит инде. Шулай да мин аларның концертларын бик яратып карыйм үзем шәхсән. Тагын кемнәр белән аралашабыз без? Синең белән инде. Кунакка йөришкән юк, әмма дә ләкин мин сине бик якын итәм. Без бит бергә укыдык, ничә еллар буе бергә Арча педагогия коллеҗының коридорларын таптадык. Мин сокланайм сиңа, син һәрвакыт шундый дипломатым бар бит син шундый кара костюм шалбардан ең син. Мин һәрвакыт классик. Шундый бүтән фәннәрдән дә яхшы укыйдың, шул истә калган. Әйе, беләм. Шуңа күрә миңа бит инде Арча педагогия коллеҗын бетергәндә кызыл диплом бирделәр. Кызыл дипломга укып бетердеңме дисең? Әйе. Менә белмәйдеңме? Белмәйдем. Белеп тор. Ләкин бар шундый артистлар, мәсәлән, каядыр барсам, очрамаса гына ярар иде. Алар белән бернинди менә просто. Димәк, синең эстрадада ул көндәшлектә түгел, күрә алмаган түгел. Була бит менә симпатия, кайбер кешене менә яратып бетермисең. Әйтмим мин кем икән монда хәзер. Бәлки әйтерсең. Юк, әйтмим. Әйдә сенсациясы бәлкем шуннан нәкъ бер Рафина манчыды дип хәзер бәлкем тамашачылар саны. Юк инде, аның өчен генә хәзер манчып ятмыйм инде монда. Юк, дөресен әйтәм, бар күршәс килмәгән кешеләр. Юк инде, берничә генә. Берничә. Күрә алмаган. Күрә алмаган дип түгел инде менә. Юк, нәрсәгә очрашасың килмисең синең алар белән? Я теге менә бәйләнчекме алар, күп сөйлиме алар, мактанчыкмы ул? Әйе. Я мактанчык, я просто күршәс килмим. Yüzü uşamay. Teга мәзәктәге шикелле yüzüңә генә бер тундырыйм әле. Юк, андый дәрәҗәдә түгел инде. Ярар, яхшы. Артык казанып тәптишләп тормыйк. Чираттагы фотосурәткә күчәбез. Бунда Рәзилнең башы ялган бит. Юк, бу Рәзил түгел. Бу минем бер клипны төшергәндә Султанат каршысында иде бу. Салкын кычак җырына клип. Монда Артем Пискунов булырга тиеш. Булырга тиеш. Монда Рәзил.
Әмма сіз мұнда рәзилні ябыштырып қойғансыз әйе. Мен ябыштырмадым. Ғұмым мен ғамына тұттырдылар фотосуратларында. Мен әлі оригиналны көргенімде жоқ. Менә шушы салқын құшақ клибында Артем Пискунов белән безнең караңгыда бір үбешкән кадр бар. Үбешкәндә түгел инде ул, иренгә ирен тидергән. Беләсеңме, рәзил күпме көнләшеп жүрде. Тидеме иреннәрегез бер-берсенә? Тиде. Не үбешмәдегез? Юк. Чынлап? Чынлап инде. Ник анда бер яктан Илсур Шарибянов. Юк инде, анда бит шаһитлар бар, оператор бар, Илдар. Илсур Шарибянов икенче яктан ут көйләп тора иде. Ну, шундый хәл булды. Илсур әле утларда көйләп йөрийме? Чөнки аның машинасында төшердек. Безгә яхшы BMW кирәк иде ул. Илсурның ул вакытта BMW-сы булган. Яхшы. Димәк, син монда Артем Пискунов дип уйлыйсың. Ник Артем бит инде? Әллә рәзилме? Юк, Артем Пискунов, Юк инде рәзил түгел точно. Димәк, бу фотосурат Photoshop'та эшкәртелгән. Башка вариантларын? Рәзил точно түгел монда. Башкалары берсе дә туры килми. Манысы да. Юк, башкалары дөрес бит инде. Булар өчен фотосурат, монысы ялган. Кызык түгел синең бе? Мин үземдә шикләнеп куйдым. Ну, рәзил түгел икәнен точно беләм. Анда менә бу охранниклар икәү иде, әйтәм, әллә шуның берсе басып тора инде. Дөрестән бу фотосуратта Артем Пискунов. Артемга безнең кайнар ялкынлы сәламнар. Менә әңгәмәбезнең башында син әниең турында әйтеп үттең. Әниең бит инде сезне 5 кызны бер үзе тәрбияләгән кеше. Бик күп авырлыклар аша үткән кеше, бит. Син бит инде гаиләдә иң өлкәне. Синең дә әниеңә ярдәм иткән вакытларың, бик кыен вакытлар, бик авыр вакытлар булгандыр. Инде аларны бик актармасак та буладыр, бит. Менә синең фикереңчә, сез 5 кызны, син сеңелләреңне белә торып, нинди икәнлекләрен белә торып, үзеңнең нинди икәнлегеңне белә торып, сез 5 кызны тәрбияләүе авыр булды микән аңа? Бик авыр булгандыр дип уйлыйм. Үзе генә беләдер. Мин менә бәләкәй чакта гел уйлыйдым, каян акча табырга микән, әнинең хәлен бераз җиңеләйтер идем дигән кебегрәк инде. Менә ничек кенә байып китергә микән дип инде. Гел шуның турында уйлыйдым мин. Менә Арчада укыган вакытта без бит инде атна сайын анда авылга кайтып йөрик бит инде, кем мунча керергә, әзрәк күчтәнәчләр алып китергәме. Шул вакытта әнинең әйткәне истә, кайтуыбыздан котымышып тора, акча юк бит инде тагын биреп җибәрергә дип. Менә шундый моментлар була иде. Ну, без ан әмәлен таптык бит. Безнең теге бабайдан калган иске генә бер луаз машинасы бар иде. Шунда хәзер әни атна ахырында кайтабыз. Безгә концертлар әзерләп тора. Күрше авылларда инде Арча районы турында сүз бара. Ашык башка, янда таш кишүгә, шулай сөйләшеп куя да инде. Безнең теге 5 кыз дигән афишаны 5 татар дип әле ул вакытта йөртәләр бугай, әле безне күбрәк шулай дип беләләр инде район эчендә. Шулай торып афиша элеп куябыз да 20 сум билет. Барабыз да теге машинага тиялеп рәхәтләнеп концерт куеп кайтабыз. Бездә канәгать, акча да бар. Әзмәз генә. Әнинең шундый бер рәхәткә тиенеп алган вакытлары булды. Менә бит. Алай бик узак йөр булмады инде, конечно. Үсә башладык бит. Аннары таралыша башладык. Төрлегез төрле якта. Бик теге җыеп булмый башлады инде, Сеңелләрең белән аралашасыңмы? Элемтәдәме сез? Бүгенге көндә дөресен әйтәм, икесе белән элемтәдә түгел. Кемнәр? Нигә? Белмим, ниндидер кара мәч узды инде арабыздан. Әмма дә ләкин бер сүз генә әйтә алам, мин үземне гаепле хис итмим. Безнең менә бу аралар бозылуга минем анда гаебем дә юк, чөнки менә без Люция, Резидә өчебез бик яхшы аралашабыз, бер-беребез өчен таулар күчерергә әзер бүгенге көндә. Бу бишебез белән дә шулай иде. Ләкин менә ике төпчек кызыбыз нишләптер бүтәнчә уйлый башлады. Ничек уйлый башлады соң алар? Нәрсә? Аларның нәрсәләр, нинди тон белер кабынды, нәрсә селкенде? Белмим, ул беләсеңме нәрсә белән бәйледер дип уйлыйм. Алар бер вакыт ничектер бүтән кешедән дә бикләнделәр, бездән генә түгел. Бик күп кешеләр белән аралашмый башладылар, бездән теге шалтыратып сорыйлар. Менә әле бүген миңа Гүзәлия язып ята, гөл суыгыз каясың, сез мин аны югалттым дигәндә.
Менә шуңа күрә бик күп араларны үзділер алар. Аиша псевдоним астында эшли дип инде Илсөя безнең яшьләр арасында бик популярлык казанган иде үзенең җырлары белән. Һәм ул бөтенләй хәтта YouTube'дан, бүтән җирдән Instagram'dan, бүтән аккаунтларын, бүтән клипларын алдыртып, радиолардан җырларын алдыртып, хәтта шул дәрәҗәгә барып җитте. Шунысын әйтергә кирәк, Instagram безнең илебездә тыелган социаль челтер. Без аны ярамый грамм дип әйтик әле. Һәм менә шулайрак. Ләкин киләчәктә мин уйлыйм дуслашырбыз дип, бу инде һәрбер гаиләдә дә нәрсәдер. Өмет юк түгел. Өмет юк түгел. Бер нинди дә кичереп булмаслык безнең арада шундый начарлыклар булмады. Бу бары тик кызларның үзләренең фикерләре, үзләренең юкка чыгуы. Берәр ничек алар менә элемтәгә кереп, алар янына барып, күрешеп, шалтыратышып, язып, элемтәгә керү шараларын. Мин кереп карадым, безнең 70 яшьлек әнинең юбилеен узган ел уздырыр өчен. Әйдәгез, мәйтәм, әни хакына, безнең бит инде группа бар, чат. Әнине бит инде без барыбыз да, бүтәнебез бүген көндә әни мустақил булмагач, аны чиратлап карыйбыз. Аңа бары ярдәм кирәк бүген көндә, ул ярдәмгә мохтаҗ кеше. Һәм әнине инде ул вакытта юбилее белән әйтәм, әйдәгез матур иттереп оештырыйк, бүтән туганнарны җыйк, бүтәнебезгә күрешергә бер матур сәбәп булыр дип инде. Әнинең дә бит инде ул барлы-юклы гомер 70 яшьлек юбилей, мин инде аны бик шундый зур вакыйгага санадым бит инде. Санадым гына түгел инде, ул шулай бар да. Һәм менә шул юбилейга да хәтта алар җыелышырга баш тарттылар. Үч кыз булгансыздыр бит инде. Инде без өйдә генә шулай бүтән туганнарны, әнинең бер туганнарын җыеп шулай матур гына утырып алдык. Сеңелләрең әниң белән дә элемтәдә түгел димәк. Әни белән элемтәдә алар. Әниң бу менә арагызда булган мөнәсәбәтләрнең үзелүенә ничек карый? Әни инде аны авыр кичерә, ул аны аңлый. Әмма дә ләкин инде без алай бик аңа күп детальләрне әйтеп бетермәскә тырышабыз инде, аңа бик шитен булмасын дип. Ләкин ул күрә бит инде менә күпме вакыт хәзер узганын һәм безнең аралашмаганны күрә. Әлбәттә аның бик нык аңа эше пыша. Чөнки заманында ул гел безгә бер йодрык, менә сез онытмагыз шуны. 5 кыз. 5 кыз, 5 бармак дип шулай әни безнең өчен бик нык, хәтта безнең концертлар белән проектларны зурайтып, шулай итеп йөрүләребезне дә теләгән иде бит инде. Менә шушы 5 бала, 5 бер туган булуыгыз сезне бу тормышта күтәрәчәк дип инде, акча ягыннан да, менә бердәм булыгыз һәр вакыт дип. Ләкин менә әзрәк әлегә шундый период. Миңа калса, киләчәктә барысы да җайланыр дип уйлыйм, һәм җайлануын телим. Рәхмәт. Туганлык, дуслык җепләрен яңадан торгызырсыз, һәм инде гомерлеккә. Бик сокланам андый гаиләләр, менә бер-берсен шундый ихлас яратып, бер-берсе өчен сөенеп тора торган гаиләләр, туганнар бар бит инде ул. Һәм сездә дә шулай булсын дип теләп калыйк, һәм бу бүлекне беренче турны йомгаклап та куйыйк. Икенчесендә күрешәбез. Икенче турга кирип китәбез. Син беләсеңме дип атала. Синең турында бер факт укыйм, һәм сорау бирәм дөресрәге, һәм шушы сорауга 3 вариант җавап. Шушы вариантларның бар тик берсе генә дөрес. Мин сиңа беренче турда да әйтергә онытканмын, монысын да инде әйтим. Менә безнең каршыбызда 2 кичкенә генә кара катыргы кисәге ята. Сорауга дөрес җавап бирсәң 5 куябыз, дөрес җавап бирмәсәң, менә шушы 2 катырганың берсен ачасың да, анда язылган җәзаны үтәргә кирәк булачак. Асылы шундый әле бу тапшыруның. Килдеңдә сөйләшеп утырдың гына түгел. Җәзалар да үтәргә кирәк. Әйдә, сорауны бирәм. Сезгә дуэт буларак популярлык алып килгән язылмаган хат җырына төшерелгән клип сезнең YouTube каналында күпме карау җыйган? Беренче вариант 64 мең, икенче вариант 74 мең һәм өченче вариант 84 мең. Уйла. Язылмаган хат җырына төшерелгән клипны ничә мең кеше карады икән? 64 мең, 74 мең, 84 мең. Звонок другу рәзилгә шалтыратып белим әле. Безнең мондый мәсьәләләрдә рәзил генә инде көчле, мин аны вообще тикшереп тә барганым юк. Димәк, син социаль челтәрләрдә күпме карадылар икән, статистиканы карап тикшереп бармыйсың. Сиңа кирәк түгелме? Ничәп шундый кешедер инде, мин белмим. Син алайса каядыр тегендә һавада, ишеп иҗат дөньясында. Менә мин шундыйрак кеше шулай.
нәрседер гел уйлап, гел фикерләп. Әйе. Әйдә менә булай дип карарга кирәк. Юк, монда булай итәргә кирәк. Мен аны рәзилдә әйтәйин инде. Кичә теге кая барасың дим, кич белән киенә бу. Ник эшкә барам, кая ник син оныттыңмы дидем. Башта кинога барам ди. Мен әйтәм, ди кинога барасың син дим. Кем белән барасың дип. Әле шуны синең бөтенләй әллә кайларда йөзеп йөрисең син әйме дип. Ул да шулай дитте инде. Эшкә барам дип әйткән идем бит инде. Так, ярар. 64 80 Рәзил монда булса бәлки әйтеп тә биргән булыр иде инде. Ул бирә иде. Ул бит Статистиканы алса ул карап бара. Әйе, ул бөтен нәрсәне карап бара, шулай мониторить итеп. Беләсеңме, 74 мең түгелме икән дигән фикер бар. 74. Бу синең соңгы җавабыңмы? Җавабың дөрес булмаса, шушы ике катыргының берсен аласың була, ачасың була, һәм шундагы җәзаны үтисең була. Яра 74 булсын инде, уртасы. Димәк, синең җавабың 74 мең, дөрес җавап. Ничә дип уйлыйсың? 74 мең. 84 мең. Чынлапмы ни? 84 мең кеше караган. Димәк, караулар бар. Димәк, сез тамашачыга кызык. Менә үзеңнең социаль челтәрләреңне бик күзәтеп, бик карап бармыйм дисең. Комментарийлар, шәрехләүчеләр дип әйтегене, комментаторлар язып калдырган әйберләргә колак саласыңмы? Син күбрәк җиңелрәк карыйсың. Мин алай кирип язып утырмыйм. Менә бүген дә әле килгәндә дөресен әйтәм инде, иреннәремне кадаттым күптән түгел әйме. Бәлки күбрәк тә күпертеп җибәргәннәрдер. Сиздең мин аны. Сизелә инде. Өскә иренең маңа почти борынга менеп җиткән. Бер айда ул нормальный булачак. Әле менә шундый. Мин аңа шулай ук теге тыныч карыйм. Әмма бик күп инде менә хәзер яза башладылар инде миңа. Алла, нишләп шулай ямсызләдең, шундый шибәр идең? Нишләттең үзеңне дип инде хәзер мен әйтәм. Әзрәк тагын да матуррак булмам микән дип ясатканым, бик барып чыкмады әле. Ярам әйтәм, бераздан шиңә ул борчылмагыз. Син булай да элек-электән бит инде йөз кыяфәткә уңган кыз. Беләсеңме, ул бит теге вакыт бара, без бит барыбер үзебезнең йөзебездә инде үзгәрешләрне күрәбез. Кара шулай эшләсәм, әйбәтрәк булыр ахыры дип эшләп карадым инде. Косметик процедураларга әгәр дә инде теге җин витаминнар кадатуга мин каршы түгел. Мин гомумән бер нәрсә ясатканым юк. Менә шушы иренне ясаттым. Димәк, син ботокслар ниләр кадатканың янә? Юк, кадатканым юк алай. Гиалуроновый кислоталар. Әллә качан бер ясатып караганым бар. Гел анда түгел мин, инәдә түгел мин. Пластик хирургиягә ничек карыйсың? Җирчекларны тарттыру. Әгәр дә кеше үзенә ошамый икән, һәм ул үзен тагын да матуррак итеп күрәсе килә икән, язасын. Минем аңа исем китми. Һәр кеше үзе монда. Юк, мин хәзер кеше турында түгел. Үзем турындамы? Әйе, үзеңә ясатыр идеңме? Белмим. Күбрәк менә мин үзем табигыйрак улгайган кешеләр миңа күбрәк ошый. Менә бөтен җирчыгы, менә минем җирчыкларым үз урынында икән. Иреннәреңне шишендергәнсең бит аламы? Яра, ул бит шиңә бит ул бераздан. Юк, качамы, кире үз халатына кайта. Үз халатына кайта ул теге гомерлек әйбер түгел. Менә мин кадатып карадым, ошамаса миннән бүтән кадатмыйм. Яки инде без кичкенә вакытта эшләйдек, сез эшләгәнсездерме, юктырмы, белмим. Кичкенә банка аласың да, банканың эшеннән бөтен һаваны дип суырып вакуум ясыйсың да, иреннәр әкренләп үзләре шунда бүлтәеп калганнан соң, пок итеп банканы тартып чыгарасың, иреннәрең менә шушы кыяфәттә рәхәтләнеп йөриләр. Менә сиңа табигый. Так можно было что? Әйе, табигый алым. Бер нинди уколларда кирәк түгел. Алла. Ай, Алла. Әйдә. Җаза. Җавабың дөрес булмады. Моның икесенең берсен генә сөйләп. Икесенең берсен аласың да, шундагы җазаны үтәсең. Син яктагысын алыйм. Әйдә, нәрсә дип язылган? Бу тормышта бер генә нәрсәне үзгәртеп булса, нәрсәне үзгәртер идең? Бу җаза, күбрәк җаза дисәң, җаза түгел, сорау инде бу. Әйе. Нәрсә үзгәртер идең? Бер генә әйберне үзгәртергә ярыйсың. Бүгенге көндә шундый мөмкинлек бирәләр. Нәрсә үзгәртер идең? Иренемне кадатмас идем, наверное. Синең өчен иң глобаль мөһим бер хәл. Юк, бүтән алай ялгыш адымнар ясамадым мин, Аллага шөкер. Бәлки теге клипта төшмәгән булыр инде.
Юк инде ярар, ансы булган үткән инде хәзер. Димәк, барыбер күңел турында ниндидер бер теге, әле ярый төшкәнмен икән әле дигән әйберләр бар ахрысы. Юк инде хәзер алай әйләнеп кайта башласаң, син әйтмешли җыела инде ул. Үзгәртергә теләгән. Үткәннәрне бик актарырга яратмыйсың бугай. Юк, нәрсәгә инде аны хәзер актарырга? Ул инде үткәндә калган. Кемдер аны ялгыш буларак кабул итә, кемдер аны бәлки кара нинди матур клип бит инде ул дип бәлки минем белән хәзер Кемдер яңалык итеп кабул итә, кемдер инде шуңа күрә кулатсызлар ди. Теге әби Эдем срамнары. Шулай дип сөйләште. Инде алга таба кеше көлдергә язмасын, менә шул. Яхшы. Кабул итеп алдык. Димәк, иренеңне кадатканың өчен син әлеге минутларда бераз гына үкенәсең. Яхшы. Бер цитатыңны укып үтим әле. Интернетта булай дип язган булгансың. Төрле имеш-мимешләр йөри икән безнең турында. Кемдер әйтә, Рафинәгә повезло Разил белән дип. Кемдер Разил уңды хатыныннан ди. Булды шундый период. Мин үземне Разилдән өстен куярга теләдем. Ул миңа лаек түгел дип саный идем. Беләсезме? Мине бит шуңа ышандырырга маташты берәү. Гел пыш-пыш килде. Хәзер мин ул кеше белән бөтенләй аралашмыйм. Бу синең теге очрамаса гына ярар иде дигән кешеләр рәтендәге кеше бугай бу, ялгышмасам. Нигә син Разилгә шундый мөнәсәбәттә идең? Димәк, сине бик әйбәт күндергәннәр булып чыга бит инде. Ул теге урыс әйтмешә, он тебе не пара. Шулайрак булдымы инде? Әйе, теге кая, ну, Разил бит миннән яшьрәк тә, почти 4 яшькә. Үземдә бер ара теге шикләнә башлаганмындыр инде, мен әйтәм. Дөрес эшләдемме соң мин, юкмы мин дип инде. Димәк, шикләнү әле үзеңдә дә булды. Кеше сүзеннән тыш. Әйе, инде теге читтән дә шулай дип әйтеп торгач, кара мин дөрес сөйлим икән бит дип шикләнми башлыйсың. Менә шундый периодлар булды. Ничек җиңелде, ничек юкка чыкты менә бу мөнәсәбәт? Ничек Разил белән аралар үзелмәде? Ничек саклап калдыгыз? Ну, без инде икебез дә тормышны күтәреп, ничек дөрес әйтү була икән инде ул. Ничек бар шулай әйт? Бүтән юлыбызны үзебез ярып барабыз, һәм мин күрәм бит инде, мине авыр вакытларда да, сөйнешле вакытларда да минем барбер янымда менә шул иң якын кешем ул минем ирем икәнлеген. Разил менә шуны исбат итә алды. Һәм мин дә шулай ук. Шуңа күрә Димәк, кеше сүзе кертергә ярамый икән арага дигән мин үземә шундый бер кеше сүзенә карап амбицияләргә дә бирелергә ярамый. Әйе. Кара бу дөрес сөйли бит әле дип алданырга ярамый. Һәм Разил моны исбатлады. Ничек исбатлады? Гаилә өчен, чөнки ул гаилә өчен бөтен нәрсәне эшли. Гаилә өчен, минем иҗатым өчен, безнең иҗатыбыз өчен мин аны тырышканын күрәм. Шуңа күрә мин аңладым үземнең ялгыш фикер йөрткәнемне. Ул кеше хәзер кайда? Белмим, просто аралашмыйбыз инде хәзер. Гомумән аралар өзелде. Күрешкәндә ничек? Дөресен әйткәндә, ул минем сеңлектәшләремнең берсе иде. Бәлки менә сезнең араларыгызның мөнәсәбәтләрегезнең үзелүенә шушы вакыйгада сәбәпче булган. Юк, ул сәбәпче булмады. Барыбер үзенең бер җирлеген эшләгәндер дип уйлыйм. Разил теге вакытта клип төшергән вакытта бик каты көнләште дигән идең. Гомумән тормышта ул көнчеме? Көнчек шәйе. Язалармы аңа? Үзенә язалармы? Нәрсә дип? Матур кызлар. Язалардыр инде. Тикшереп барасыңмы? Юк, тикшермим. Сиңа язалармы? Матур егетләрме? Юк инде, Разил турында. Тегеләй әйткән, булай әйткән дипме? Юк инде, менә әле шундый варианты да булырга мөмкинме әле? Мин дә шикләнеп куйдым инде, әллә әйтәм. Юк, сен кайчандыр әйткәнсең бугай бит, Разил матур дип язучылар бар дип әйткәнсең. Андый мәгънәдә әйтәсең. Әйе. Менә ул кызларга ничек карыйсың? Син үзең дә көнләшәсеңме соң? Юк, көнләшмим. Миндә, беләсезме, курку хисе бар.
Ул инде һәрбер хатын-кызга гаиләсен саклап калырга теләгән һәрбер хатын-кызда да бар. Чынлап та гашык булса дигән. Менә шулайрак. Мине онытып китсә. Шуңа күрә хатын-кызга гаиләне саклап калыр өчен иратны тонуста тотырга кирәктер дип уйлыйм инде. Иратны тонуста тоту кагыйдәләре Рафина Ганиуллинаның бар микән? Нинди кагыйдәләр ул? Иратны менә тонуста тотып торыр өчен нәрсә эшләргә кирәк хатын-кызга? Синең киңәшең. Андый киңәш бирәм дип белмим. Монда инде үзеңне ишетергә кирәк. Теге барбер син бит яши кешене өйрәнәсең. Аның уңай якларын, тискәре якларын да беләсең бит инде. Шуңа карамастан син бит инде бары үлчәүләргә салып карасаң, уңай яклары күбрәк булып чыга бу кешенең. Тискәре яклары күбрәк булып чыкса? Бик авыр сорау бу. Вакытта нишләргә? Һәрбер кеше бит инде ул индивидуаль, бында ир белән хатынның нинди булуыннан да чыгып фикер йөртергә кирәк. Әмма дә ләкин без инде адәм баласы бит ул һаман камилләшергә тиеш. Әгәр дә син тискәре гадәтләрең ниндидер тискәре якларың бар икән, аларны бетерү өстендә эшләргә тиеш. Шулай бит? Килешәм. Һәм без икебез дә менә шушылай уйлаганга күрә, сез инде тискәре якларыгызны бик күрсәтмәскә тырышасыз. Һәм аларны юкка чыгару өстендә эш алып барасыз. Һәм безнең менә шундый бер кагыйдә бар иде. Әгәр дә без тыныч кына хәл итәбез, дибез әйме. Шулай бер-беребезгә елмаябыз да. Хәзер тыныч кына хәл итәбез. Монда талашу, бәхәс куптару кирәк түгел. Без менә моны булай итеп хәзер тыныч кына Курай бит алым. Хәл итәбез дип. Менә бу этапка килеп җиткән гаиләләр бик аздыр дип уйлыйм мин. Чөнки билгеле бер конфликт килеп чыкканда, иң мөһим шундук бит инде тавыш куптарга тырышасың. Син барлар китеп. Дөресен әйтәм, бездә тавыш бик әз купканы бар. Югымы рәзилнең кышкырышканын күз алдына китерә алмыйм. Гафу итегез. Гафу ит. Рәзил кышкыра да белми төсле ул миңа. Ул кышкырса да Рафине. Булай ул теге тавыш куптара торган. Кырыс кеше, ул балаларга да кырыс була белә. Читтән генә ул шундай йомшак булып, елмаеп кына тора кебек. Ягымлы кеше, сездә юк. Анарысын менә бездә шундый, бер-ике тапкыр булды инде, бик каты итеп кычкырышкан вакытлардан соң без ничектер теге шулай ук обнулять итәргә өйрәндек. Әйдә менә хәзер бүген без яңадан башлыйбыз. Кыскасы. Менә шулай. Белмим, бүтән гаиләләрдә ничектер менә бездә шулай. Мин моны беркемнән дә карап та тормадым, күреп тә тормадым. Без үзебез менә шундый фикергә килдек. Һәм шушы мин сезгә бу гамәлегез өчен афәрин дим. Чөнки бу нәкъ менә гаиләне таркатуга китереп җитүне булдырмас өчен кулланыла торган иң шәп алымнарның берсе. Тыныч кына хәл итү. Сөйләшеп, аралашып хәл итү, кычкырышып түгел. Фикер, нигә бу әйбер миңа ошамый? Менә шунысы өчен ошамый. Сиңа ни ошамый? Менә бу әйдә хәл итик. Һәм миңа ошамаса, сиңа ошаса, бу бит нормаль күренеш. Моның өчен нәрсәгә бәхәсләшергә. Әйбәт. Рәхмәт. Шушының белән бу турны тәмамлыйбыз да, өченчесенә кирип китәбез. Өченче тур. Бу турның исеме син әйткән идеңме дип атала. Синең кайчандыр әйткән сүзләрең, цитатларыңны укыйм. 3 цитата, шуның берсе синеке түгел. Берсе башка кеше әйткән цитата. Икесе синеке. Сиңа шушы исеккә төшерергә кирәк. Сиңа шуны белергә кирәк. Кайсысы синеке түгел икәнлеген белергә кирәк. Беренчесе. Табигыйлык, гадилек хәзер җәлеп итми. Бөтен өлкәдә ипатташ кирәк. Кем уздырып җибәрә, шул уңыш казана. Бик тиз адымнар белән упкынга якынлашабыз сыман тоела. Ә менә сикерергә кыюлык җитәр микән? Моны мин әйттем әйе. Нәрсәләр әйтергә теләдең син бу сүз белән? Белмим. Алла. Бигрәк фәлсәфи. Бу бик кыю яңгыраган сүзләр. Кыю әйе. Кара әллә инде кыю вакытлар булды. Табигый кыяфәт белән, табигый тавыш белән. Бу менә шушы теге пиарлар ниләр турында булгандыр инде ул. Әле уйлап карасаң, менә мин шуны уйлап җөрдем. Кичә генә.
Яңа Сен сезеніп келгенсің бұғай. Yok, свежий шундай bir уй келді инде башка эме. Кара мен әйтәм, соңгы вакытта кишилек заманы ничек нык алга китте эме. Менә шушы соңгы 20 ел эчендә генә бит әле ул. Менә сен әйтәсең, 20 ел элек без Арчада укып йөрдек. Безнең бит ул вакытта кесе телефоннары да юк иде. Бер нәрсә юк иде. Дөрес. Шулай бит? Дөрес. Без бит инде шул чанашудан, чанасы да юк иде аның. Менә мондай полиэтилен кисәк, шуларга капчыкка салам кыстырып, шулай итеп шуайдык бит инде, карга батып. Хәзер балаларга ул кызык түгел. Белмим, менә кешелек дөньясы замана бик нык зур адымнар белән алга китте, дөрестән дә. Һәм кызу темпта. Кызу темпта, аны без берничә әйтә алмыйбыз. Ул әле бездән генә дә тормый бит инде. Менә бу бүген әле элек әйтәләр бит шундый ниләр, мемнар бар бит әле. Элек 90-нчы елгылар без әле ярый ул вакытта телефоннар юк иде дип. Шуны шикелле. Хәзер бөтен нәрсә күз уңаенда, күз алдында. Беребездән беребез уздырып җибәрәбез. Тегесе матур киенсә, сиңа да кирәк. Ул анда барса, сине шунда булырга тиеш, әйме? Бит баксаң, күп булса, синеке дә күп булырга тиеш. Бит менә баксаң, бер көнгә, бер тәүлеккә бөтен дөньяда кәрәзе элемтәне сүндереп куйсаң, бөтен эш тукталачак. Әйе. Менә ипотажга килгәндә, кемнәрне менә шундый алым белән... Менә дөресен генә әйткәндә, 40-50 яшькә җиткән Дженнифер Лопес белән Бейонсеның да трусикчан чыгуы миңа ошамый бүгенге көндә. Гафу итегез. Алар бик талантлы кешеләр, бик әйе, ул дива, ул бәлки теге сексуальный булырга тиештер инде, сәхнәгә чыгып баскач. Ләкин менә аларның менталитеты да үзгә бит. Аларны кышыла инде, әйе. Ләкин менә без шуларны күреп, безнекеләр дә бит шуңа иярә. Һәм менә бу ниндидер ярыйна җырлый белгән шәрә чыкса. Алсы да бар. Шуңа күрә алар тыңлавы да, каравы да рәхәт булыр иде. Әйе, аны бик тә гаепләп тә булмыйм. Менә андый нәрсәләр бар инде, белмим, күңелгә тия торган. Димәк, синең йөрәгеңне мондый күренешләр тырный. Әйе, безнең балалар, мин дә теге балалар, әнисе буларак та буларны уйлыйм, безнең балаларга нәрсә, нинди заманнар дип шуның турында уйлана башлыйсың. Шуңа күрә кайбер әйберләр нормага керүе, шул ук ЛГБТлар да име, дөрес әйтәмме мин? Әйе. Бу сүзне монда әйтермен дип уйламаган идем. Ләкин без бүген ачыктан-ачык сөйләшәбез, име. Бу күренешләр нормага әйләнергә тиеш түгел. Дөрес. Гармония булырга тиеш, ир белән хатын, ингән, белмим, менә мин шул яклы. Рәхмәт сиңа. Икенче цитата. Мин һәр вакыт авыл егетенә кияүгә чыгу уе белән йөрдем. Төзи белсен, бар эшне дә эшләсен һәм башкалар дип уйлый идем. Ярый әле ул артист, без бер мөхиттә кайныйбыз, бер-беребезне интуитив дәрәҗәдә сизәбез, бер караштан ук аңлыйбыз. Мин әйткән сүзләр түгел бу. Син әйткән сүзләр түгел. Димәк, син Рәзил турында мондый сүзләр әйтә алмыйсың. Юк, Рәзил алды, туып үскән җегет. Өйдә бөтен эшне эшли дисең, туры килә. Туры килә булай, әйе, ләкин мин булай әйткәнем юк. Син авыл егетенә кияүгә чыгарга хыялланган идеңме? Ләкин әллә шәһәрнеке булсын дип уйлый идең. Мөһим түгел иде, иң мөһиме татар булсын иде. Менә. Кайда гына туса да. Әйе. Шәһәрдәме, авылдамы, анысы мөһим түгел. Татар булуы мөһим. Булачак иреңнең артист булуына ниндидер бер ышанычлар бар идеме, ниндидер белмим, күз аллаулар. Дөресен генә әйткәндә, мин үземә интуитив дәрәҗәдә гел иҗат кешесе сайладым. Менә иҗат кешесе булуы минем өчен шулай ук мөһим иде. Димәк, син моңа инде туп-туры бардың шушы юнәлеш белән. Туп-туры бардым дип тә әйтә алмыйм мин аны, ләкин менә ләкин иҗат кешесе булуы өстенлек алды. Җегетләрем дә шулай булды, теге иҗат кешеләре. Гел үземне белә белгәннән, миңа иҗат кешесе булуы дөресрәк булыр иде. Димәк, син инде үзеңне яшьлек вакытыннан шуңа әзерләп килгәнсең. Мин моңа үкенмим бүген, әйе. Әзерләп килгәнсең, үзеңне шушы мөхиткә туры китереп үстергәнсең, үзеңне тәрбияләгәнсең дә булып чыга бит әле. Бит әле теләү бер хәл, үзеңне шушы мөхиткә шулай әзерләргә кирәк. Әни менә гел әйтә торган иде. Менә бер баянчы җегет булса сиңа дип,
Шулай дип. Аңладым. Монда әниеңнең сүзе туры кабул булган, кабул килгән. Әниеңнең әйтәм, нәрсәгә миңа баянчы дип башта гел шулай уйлыйдым әле. Мин теге рәзилне баянчы булыр дип, алай именно баянчы эзләмәдем мин. Шулай килеп чыкты. Амин турысына килгән. Өченче фраза, өченче цитата дөресрәге. Безнең дә авыр вакытлар булды, ләкин минем бер кайчанда шелтәрле бизнеска, бигрәк тә финанс пирамидаларына керергә дигән уй башыма да килгән юк. Алай гына да түгел, без икебез дә бу бизнеска каршы, иҗатыбызга һәм тамашачыбызга һәр вакыт тугры булып калдык. Монсы мин әйткән сүзләр. Демәк, син ниндидер бер социаль дип әйтүемдә дөрес түгел бит. Шелтәрле бизнес өлкәсендә гомумән адымда атлаганың булмады, кулланып та караганың булмады, эшләп тә караганың булмады. Кулланып караганым булды, эшләп караганым булмады. Һәм син моңа каршы эшләүгә? Мин моңа каршы. Нигә каршы? Менә бит социаль челтәрләрдә бит мактаналар, менә без айга шуның кадәр күләмдәге акча эшләдек. Бу айда менә минем балаларым шунда менә, мин брели, миңа машина бирделәр. Сага мин. Бу өлкәдә эшли алган кешеләр эшләсен, минем аңа теге каршы түгел, дөресен әйткәндә. Син үзең өчен каршы? Әлбәттә, үзем өчен мин каршы. Ничегрәк итеп дөрес итеп әйтим икән менә үзем уйлаган фикерне. Беренчедән, үзем дә бик түгел шанып бетмәгән ниндидер продуктны кешегә акча эшлим дип кенә мин тәкъдим итә алмыйм. Һәм шулай ук ниндидер отзывларга гына таянып, медицинадан ерак йөргән кешеләрнең ниндидер бәясенә генә карап, мин шулай ук ул продукцияны сатып алмыйм. Менә бу минем фикерем. Шуңа күрә мин моңа каршы. Безнең менә бу сүзне мин хәтта әйтмәгән дә булыр идем. Чөнки эшли алган кеше эшли инде, минем аңа эшем пошмый. Бәрәкәте булсын. Альберт Шакировның үз вакытында шелтәвекләр турында шундай язып чыгарган, аның видеолар ясады бит инде ул. Бик теге дәлилләп, халыкка аңлатасы килеп, сез дөрес эшләмисез дип, дөрес эшлисезме? Менә инде шушы энәсенә җибенә кадәр бөтенесен дә сөйләде инде. Сөйләде инде. Һәм мин шул вакытта аның карам әйтәм, дөрес әйтә бит инде менә бу дигән, миндә дә шундый фикер туды да, һәм ул эшләгән видеоларны мин үземдә репост ясадым. Урнаштырдым. Урнаштырдым, чөнки ул аның хезмәте, һәм мин аның белән килешәм, шуңа күрә мин аны урнаштырдым үземдә. Шуннан соң миңа каршы бик каты китте атака. Хейт. Хейт та түгел, НЛда шөгыльләнүче кешеләрдән, артистлардан шулай ук алып нәрсәгә куйдың дигән янаулар да булды хәтта. Ләкин бу минем фикерем, мин бит кемнедер атап, менә син нишләп алай итәсең дип әйтмим. Мин исемнәр булмады, бары тик исемнәр булмады, минем алым. Бу алым. Һәм инде мин үзем сәхнә кешесе буларак мондый теге шелтәрле бизнеска кирип китеп, халыкның довериясендә уйнысым килми. Менә шул гына. Мин хәзер синең хай булар гына очрамаса ярар иде дигән сүзләрең астында кемнәр турында сөйләп алмадым ахыр кирәк. Юк, алар түгел әле. Бүтәннәре дә бар әле. Юк, мин андый бернинди үпкә тотып йөрмим. Мин, кстати, үпкәчел кеше түгел. Мин ачу сакламыйм бер кайчанда. Үчле кеше дә түгел. Бик әйбәт сыйфат бу. Һәм мин моның белән горурланып әйтә алам. Зур рәхмәт. 3 цитатаны укыдык. Кайсысы синеке түгел нәтиҗәдә? Икенчесе минеке түгел. Икенчесе синеке түгел дип уйлыйсың. Уйлыйм дип түгел әйтә алам. Түгел әйтә аласың. Ансы да минеке мәлләсең. Җавабың соңгымы? Төплеме? Соңгы мин әйтмәгәнем шикелле алай. Кабул итеп алдым. Кабул итеп алдым. Теге карточка тагын аласыңмы? Ачасы. Менә ачырсың дип уйлаганым, кызганыч булмый. Дөрес. Синең цитатың түгел, бу Гөлназ Шәрипҗанованың Илсур турында әйткән сүзләре. Ләкин икесе дә менә параллельләр туры килә. Сәнгать белән сәхнә белән бәйләп. Йомгаклау турына кирип китәбез. Синең өчен десерт дип атала. Минем кулымда фатырга.
Бұл қатырғының мына бұяғында сұрау жазылған. Мен сен ғана қазір берем. Іштен гына шыпыртқына оқисың. Ансыз ғына ашасам берем. Yok, тоқта, ашықма. Бекірек аппетитті көріні. Аның қырағына шындай. Мұның ішінде тіләсен әрсе болырға мүмкін. Қазір оңғатам. Сұрауны шыпыртқына оқисың, іштен гына. Жауап берем дейсің екен, жауап бересің. Жауап бермем дейсің екен, мына бұл қапқаш астындағы әйбірін ашырға тұры келешек. Анда тіләсен әрсе болырға мүмкін. Құртта, суалшанда, көбәләк, ширизық, һәм башқасы. Қысқасы, мында нәрсе болғанын мен шақсан өзімді білмеймін, мен тапшырудағына білем, шоңа көре иснәрге ярамай. Көргенсіңдір, стакан білән суда қойылған. Әйбет. Мен сеңа қазір сұраны берем, оқы, өзің үшін гіне оқы. Жауап берем дейсің, жауап бересің. Толысынша жауап беруге керек, сұрауының бүтін шартларын өтеп. Жауап бермеймін дейсің, жоқ, мен бұл сұрауға жауап берерге қиынсынам дейсің, мына бұл қапқашыны ашабыз да, аның ішіндегі әйбірні ашарға тұры келешек. Мына сеңа дилемма. Да. Тұрмыш болғаш, шумдай қалларда бола. Әйді. Ойла, аннара қойтып бір әзілге сейдерсен. Мен ашымдай бір ашаттылар деп. Мен де шайттырып, қашан ашайым әлі. Әмен біләсің ме? 4 күн аштырдым бетені, шушында келем деп. Неге? Но... Неге? Шулай тұр келді, жоқ, мен очищение дайым, дұрыстан да. Сен... 4-ші күн мен аш, біләсіз мысыз шуға? Сен... Шуға көрем мен ашармын, наверное. Ошықманы. Очищение, шистарту процедурасын алып барам десең, бұл батлар ішесің ме, яки белгілі бір медицина процедуралары ма? Жоқ, тігі реклама бола деп айтмәгіз енді. Насокық деген шундай бір курс бар. Һәм менә мин сугына, соклар ішіп тұрды. Соклар. Күніне 5 тапқыр сок ішесің. Сок сөзінің татаршасын білесің ме? Жоқ, білмейм. Суд. Суд? Суд. Шындап ма? Фәннәр академиясының рәсми сайтында орнашқан сөзлікте бар бұл сөз. Сок сөзінің татаршаға тәржемесі суд. Алма суты. Шындап ма? Кишер суты. Білмейдім менә. Менә біліп тұрыңыз. Сіз де біліп тұрыңыз. Ашайым. Ашайсың ма? Бері лайсақ. Ғафу етігіз. Біз сені сұрау қайым. Шираттағы қонағымызға қалдырамыз. Алла берса. Бисмиллахиррахманиррахим. Қаз башы. Мен бет яратам мұны. Шынлап. Конечно. Нешеп бұнда келген бүтін артистлар мен яратмаған әйбірін ашыялар. Мен мені бірсінде қостапей шықты. Сен ойлап шығардың ма мұны? Жоқ, мен мұны қызлар файл. Ты что, деликатес бет біз мұны кішкене шақтан ең яратып ашыған бәлішлер Үрдек, жоқ, тауық тәпейі шыққаны. Мен тауық тәпейін ғымырды арши алмадым. Тауық башын ғымырды арши алмадым. Нешек ашыйсыз сіз ана? Нешегенде аның ең тәмлі жері білесің ме қоя? Қойда? Ашарға ярай ма енді? Мұның ең тәмлі жері қойда? Мен шу тұмшығында тілі. Шу тілі үшін... Нерсіз сұм бұл? Тоқта мен мұны аша аламысың? Бұл пішкендір бет енді. Пішкен. Но мұны ашырға керек, конечно. Ярам я үйге қойтқаш резілге айттырмын. Күшпен ашып берірім я. Бұлай мен ашайым мұны. Ашырға яраймысың? Шунда бәлтем, шунды тәмлем. Неше күн аштырдым дейсің? 4? Кефирдағына тұрдым бәйі. Жүрсен де. Көріне кішінің ашы екенлігі. 4 күн аштырсам, мен де ашарайым мұны. Бұл тәмлі. Зірәсін ашамайсың мұны? Білмеймін, мен ғаным баш ашау. Қайтып кетсем ярайым, тілін ашарбыз үйлі. Тігі әйтелер бейт, бұрынғы татар халық мәқалі бар бейт. Татар башын татар ашар деген. Мен қыланы башам емес, шына бәйтем. Жоқ, мен сезем, ашып жібәрігі өгенде, нешегейде қаз бейттің, қаз башы бейт бұл деп сөйлеп жібәрігінен оңладым қаз башын яратқаның. Мен мына, білмейм, нәрсәгәдір, мен дұрыс татар төгілдір енді демек. Жоқ, мен балық башлары яратам шылай. Қаз башлары. Сен балық башында ашайсың мені? Ғафу ет, сен әлен шықты күл ме? Менға сәйір,
Бұл көрінішіне қарап отыру сәй. Суда қойдық дегеш мен айтам енді бірақ қызыл бұрыштыр. Шақсам мен мұны сусыз ғына тұр, мен мұны иписіз, тұзсыз, майонезсіз ғымы мәр жай алмасайым. Біз бет енді әйі, қозлар үстірейдік, аның ең тәмілісі мінемді көзімді әлі. Зинқар көздерін ғына шығара көрме. Мен мұнда шығармам енді. Жәллейм. Әлі яры ауызын ашмадық. Тілін бұлай тартып шығарасы болыр. Қайтқа шашарсың зинқар үшін тілдерін, нелерін. Беріп жеберабыз пакетқа салып, контейнерға салып. Бізді бүгін қонақта Рафина Ғаниоллина еді жамағат, менің түркімдашым, ижатташ достым. Har bir kelgan artist shu topshiruv oxirida o'zining fikrlarini qoldira, tomoshachilarga yetkira, qarovchilarga, balkim redaksiyaga, seni de tanıyıq. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә мине шушындай җылы әңгәмәгә чакыруыгызга. Шундый рәхәт булды. Һәм инде кадерле тамашачыларыбызга, безнең караучыларга нәрсә әйтәсем килә. Иң мөһиме bu dünyada tam felsefeге тапшыру ойлар. Фәлсәфигә түгел. Иң мөһиме үз урыныбызны табып, үзебезгә менә ничек ошый, шулай яшәргә язсын. Сәламәтлегебезне кайгыртыйк, якыннарыбызны кайгыртыйк. Һәр вакыт игътибарлы булыйк, җылы булыйк. Һәм үзебездә нәрсә генә булса да бу тормышта, нинди генә авырлыклар булмаса да, булса да, аларны, бу сынауларны матур итеп үтәргә насыйп булсын һәр бер адәм баласына. Әйбәт фикер. Һәм бу фикер белән тулысынча килешәм. Туганлык, дуслык җепләрен саклап калган кешеләр, алар һәр вакытта зур уңышларга ирешә. Дөрес. Һәм моны һәрберебез истә тотсын иде. Дус булып яшик, матур яшик, тату яшик. Киләсе очрашуга кадәр. Sağ olun.